Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга тоба кайбер темалар турында. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Чаллыдан мобилизацияләнүчеләргә чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Кыш якында гына, яңа ел тагын да якынрак. Ярчаллыда киләсе ел куян елына әзерлек башланды. Стандарт булмаган тәрбия алымнары. Прокуратура Ознакайның 6-нчы балалар бакчасында тәрбияләнүчеләргә карата дурфа мөнәсәбәт турындагы мәгълүматларны тикшергән. Видео социаль челтәрләрдә таралды. Без әти-әниләрдән балаларны тупас мөнәсәбәттән ничек сакларга икәнлеге турында белештек. Бу кадрлар Татарстанда социаль челтәрләрдә яшен тизлегендә таралды. Аларда тәрбиячеләрнең балалар белән үзләрен тупас тотуы, хәтта аларга кул күтәрүлеләре ачык күренә. Әлеге очрак буенча Республика прокуратурасы тикшерү үткәргән, ә тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан по сообщению о жестоком обращении с малолетними в детском саду города Ознакаева проведена доследственная проверка, по результатам которой возбуждено уголовное дело по статье «Неисполнение обязанностей по воспитанию несовершеннолетнего». Ранее председатель Следственного комитета Российской Федерации Александр Иванович Бастрыкин поручил доложить ему о ходе процессуальной проверки. Ознакай районы мәгариф идарәсе мәгълүматлары буенча бу хәлләрдән соң балалар бакчасының 3 хезмәткәре эштән җибәрелгән, төркемгә яңа тәрбиячеләр билгеләнгән, әти-әниләр белән җыелыш үткәрелгән, 2 төркемгә видео күзәтү куелган. Уку елы азагына кадәр барлык төркемнәрдә видео теркәү җайланмалары белән тәэмин ителәчәк. У ребенка спросить, нравится тебе садик Малика? Да. Если бы ей не нравилось, и как бы грубо, я так думаю, она бы сказала, не нравилось. Бить никогда нельзя. А так, совет я не знаю, советов не дам. Мы ходили в частный, там камера, пожалуйста, целый день хоть смотри. То есть вы были бы не против, если бы в группах ставили видеокамеры? Должно быть, обязательно. А как же? Все равно дети бывает, и что-то случится, упадет, или там все равно посмотреть как-то, чтобы потом знать. Бездә социаль челтәрләрдә сораштыру үткәрдек. Подписчикларга алар балалар бакчасында тәрбиячеләрдән һәм кеше тәрбиячеләрдән канәгатьме дигән сорауга җавап бирергә кирәк иде. Респондентларның күбесе 70%-ка якыны безнең иң яхшы тәрбиячеләр һәм кеше тәрбиячеләр вариантын сайлаган. 12% балалар бакчасы хезмәткәрләреннән канәгать түгел. Шулай сонда респондентлар аларны балалары бакчага йөрмәвен белдерде. Подписчикларның 6%-тан кимрәге исә тәрбиячеләр аркасында балаларын башка мәктәпкәчә учреждениегә күчергән. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Кыш якында гына, яңа ел тагын да якынрак. Ярчаллыда киләсе ел куян елына әзерлек башланды. Азатлык мәйданында ремонт эшләре алып барыла инде. Бу хакта тулырак безнең материалда. Яңа ел бәйрәменә әзерлек башланды инде. Азатлык мәйданында ремонт эшләре алып барыла. Күзәтү мәйданчыгы каршында яңа ел чыршысы өчен корылма төзиләр. Ә периметр буенча һәм юл буенда эшчеләр яктырту өчен кабельләр үткәрәләр. Алар шулай ук автомат сиптергеч системасында урнаштыралар. То есть поливать будут газоны полностью автоматически. Полностью прокапываем, протягиваем трубы. Все, включаться будет на следующий год, допустим, она автоматически будет поливать все газоны. Чаллылыларның яңа елга әзерлек буенча карашлары уңай. Мәйдан никадәр иртәрәк әзер булса, шул кадәр яхшырак дип саныйлар. Ну, место нужно приготовить. Елки-то еще нет. Ничего не рано. Время-то идет. Уже ноябрь на носу. Хорошо, ждем. Предвкушаем. Ну, это хорошо, если преждевременно уже идет подготовка. Прекрасно. Әзерлек эшләре Сидоровка паркында да башланды. Анда инде нарат бутаклары китерелгән. Шулардан чыршы җыя башлаганнар. Аларны тимер каркастагы махсус яшейкаларга урнаштырачаклар. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Зур этнографик диктантны Россия күләмендә язалар. Ярчаллыда искәрмә булмады. Катнашучылар Шишмә халыклар дуслыгы йортында үз белемнәрен тикшереп алды. Халыкара агарту акциясе 7-нче тапкыр уздырыла. Һәм аның максаты илдә яшәүче халыкларның тарихына, мәдәниятенә һәм гореф-гадәтләренә кешеләрнең игътибарын җәлеп итү. Диктантны хезмәттәшебез Резда Шәймәрданова да язды. Нина Мерзлякова этнографик тикшерүдә 3-нче тапкыр катнаша. Аның сүзләренә караганда, бу акция төрле халыкларның мәдәнияте белән танышу һәм үз белемнәреңне тикшерү өчен кирәк.
Эта акция объединяет всех. Сейчас нам надо объединяться. Ну, вы понимаете, сейчас сложное время достаточно. И вот это единение, в этом сила. Традицияларны, тарихны білуде білімнәрін барлығы 50-ге якын кіші тикшерді. Диктантны үткәрү өчен мәйдан шишмә халыклар дуслыгы йорты булды. Ул безнең элеккеге белгән белемнәребезне искә төшерергә һәм яңа белемнәр алырга мөмкинлек бирә. Бу акция икенче халыкларның, аларның культураларын, традицияларын белергә, якынрак өйрәнергә булыша. Быелгы яңалык акциядә укучылар да катнаша. Алар өчен 20 мәсьәлә каралган, калганнар өчен 30. Сораулар төрледән төрле. Алар арасында статистик мәгълүматлар турында да, милли костюмнар, Россиядә яшәүче халыкларның ризыклары турында да сораулар бар. Диктант 30 тест сораудан тора. Аны эшләр өчен 45 минут бирелә. Һәм мин дә бу акциядә катнашырга булдым, үземнең белемнәрне тикшерер өчен. Диктант нәтиҗәләре зур этнографик диктантның рәсми сайтында 11 ноябрьгә кадәр урнаштырылачак. Шулай ук 3 ноябрьдән 8-на кадәр акциядә катнашу өчен онлайн мәйданчыклар оештырыла. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабжей, яңалыклар. Татарстанда яшәүчеләрне ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнен бәйрәм итү уңаеннан өстәмә ял көтә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне һәм 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне. Алар Татарстанда бәйрәм булмаган ял көннәре булып тора. Шулай итеп, җомга көнне 4 ноябрьдә татарстанлылар ял итә, 6 ноябрь көнне төбәк бәйрәме якшәмбегә туры килә. Татарстан законы нигезендә бәйрәм белән бергә туры килгән ял көне икенче эш көненә күчерелми. Шулай итеп, бу атнада республикада яшәүчеләр 3 көн рәттән ял итәчәк. Моның белән безнең чыгарылышыбыз тәмам. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. 28 ноября. ДК «КамАЗ». «Щелкунчик». Волшебная зимняя сказка в постановке Государственного академического театра «Русский балет». Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун». Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.